Укыту икеләтә укырга дигән сүз. Француз язучысы моралист Жозеф Жубер шулай язган. Бүгенге программабыз укытучыларга һәм тәрбиячеләргә балаларны укыту һәм үстерү өчен үзләренә дә туктаусыз укырга туры килгән кешеләргә багышлана. Исәнмесез, эфирда белем дөньясы. Алдагы минутларда безнекеләр алда татарстанлылардан киләчәк укытучысы исемен кем алды? Мне кажется, очень хорошо, что сейчас образование сближается с реальной жизнью. Татарча да яхшы бел. Мәктәпкә оешмаларда туган телне укытуның иң яхшы методикалары кайда эшләнгән? Ялгыз Иван Казан ханлыгын яулап ала һәм мәчет җимерелә. Тамырлар онытылмый, дөнья күләм танылган модель балаларны рус теленә ничек өйрәтә? Татарстан укытучылары киләчәк укытучысы милли конкурсында җиңделәр. Җиңүчеләр Иннополис һәм Бөгелмә лицейларыннан килгән 2 педагог командасы. Милли конкурсның финалы Санкт-Петербургта узды. Катнашучыларга 3 конкурс сынавы аша узарга туры килде. Бөтен Россиядән иң яхшы педагоглар дисциплинар ара дәрес үткәреп, тәрбия чарасы оештырдылар. Конференция спикерлары булдылар. Татарстан вәкилләре арасында 2 башлангыч сыйныф укытучысы, 2 информатика укытучысы, шулай ук рус теле һәм география укытучылары бар иде. Аларга Россиянең 44 төбәгеннән 300дән артык хезмәттәш белән көрәшергә туры килде. Татарстан педагоглары нәрсә белән шаккаттырды һәм бүләк итеп үзләре белән нәрсә алып кайтты? Бу хакта Мәрсилә Искәндәрова сөйләп үтәр. Алар барысы да төрле, әмма максат бер яңа белем алу һәм җиңүгә омтылу. Менә шушы девиз астында Иннополис мәктәбе укытучылары үзләрен чын лидер команда буларак танытты. Санкт-Петербургта киләчәк укытучысы милли конкурсы җиңүчеләрен игълан иттеләр. Илнең иң көчле 30 педагог командасы арасына Бөгелмә шәһәренең 2нче лицее һәм Иннополис мәктәбе укытучылары керде. Мы по темпераменту тоже все разные. Темперамент буенча без барыбыз да төрле. Мәсәлән, мин безнең команданың лидеры булдым һәм әзерләгән чыгышлар өчен җавап бирдем. Һәм төрле инновациялар, аерым алганда нәкъ менә мәгълүмати технологиялар өчен визуаль материал әзерләдем. Дмитрий Сергей улы яңа кызыклы методикалар алып килергә тырышты, ә Айсылу Фатих кызы методик база өчен җавап бирде, чөнки ул бик төпле. Безнең команда һәр вакыт баланста булды. Иннополис мәктәбе укытучылары җиңүнең нәтиҗәсе команда белән бергә эшләүдән гыйбарәт икәнен ассызыклый. Дәрестән соң бергә җыелып яңа методлар белән эшләп карау һәм аның җимешен дә алу киләчәккә өмет һәм тәҗрибә. Чөнки киләчәк укытучысы конкурсы заманча Россия мәктәпләре өчен укытучының инновацион модельләрен кертү һәм иң яхшы карарлар табарга сәләтле профессионаллар берләшмәсенә кушылырга мөмкинлек бирә. В качестве мероприятия нам было предложено провести конкурста безгә эш чара үткәрергә тәкъдим ителде. Беренчесе тест стилендәге конференция булды. Анда 5 минут эчендә мәктәпнең соңгы берничә еллык эш тәҗрибәсен күрсәтергә кирәк иде. Икенче сынауда дәрес үткәрдек. Бу дәрестә без укыта торган 5 фәнне бәйләргә иде. Алар информатика, география һәм рус теле фәннәре. Ә 3нче этапта тәрбия чарасы үткәрдек. Һәр сынау үзенчәлекле булды. Һөнәри конкурс Россия мөмкинлекләр иле президент платформасы тарафыннан үткәрелә. Санкт-Петербургта узган финал ярышлары вакытында Татарстан педагоглары академик дәресләр алып бару форматы кысаларыннан чыга һәм предмет ара проектлар төзи белүләрен күрсәтәләр. Мне кажется, очень хорошо, что сейчас образование сближается с реальной жизнью. Миңа калса, хәзер безне мәгариф өлкәсе реаль тормыш белән якынайта. Без барыбыз да әйләнә-тирәдәгеләрне аңлыйбыз. Хәл итә барган барлык проблемаларны да комплекслы характерда хәл итәргә тиешбез. Һәм без бу эш кысаларында үзебезнең фәннәрне берләштерергә өйрәндек. Әлбәттә, бу баштарак тәңгәл килмәс сыман тоелган иде, әмма йөреп чыктык. Конкурсның эшлекле программасы кысаларында мәктәп киләчәк укытучылары өчен мәктәп була аламы? Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцов катнашында киңәшмә фикер алышу предметы булып киләчәк педагогның компетенцияләре булды. Мәгарифне цифрлаштыру һәм педагогик команданың яңа трендлар формалаштырудагы роле турында аерым сөйләнелде. Конкретно наша команда, например, взяла проблему фейковых новостей. Конкрет безнең команда фейк яңалыклары проблемаларын хәл итәргә алынды. Без инде теләсә кайсы кешегә фейк яңалыгын ышанычлыдан айыру белү бик мөһим икәнлеген аңлыйбыз. Моңа өйрәнү өчен беренче чиратта мәгълүматны белергә һәм шулай ук төрле предметларны үзләштерергә кирәк. Без моны үзебез оештырган дәрес кысаларында нәтиҗәле итеп эшли алдык. Дистанцион һәм көндезге этапларны уңышлы үткән барлык конкурсантларга электрон китапханә һәм
вебинарлар, финалистларга һөнәри осталыкны камилләштерү программасы тәкъдим ителде. Конкурс нәтиҗәләре буенча киләчәк укытучылары берләшмәсе ярымфиналчылар һәм финалистлар арасыннан формалашачак. Берләшмә әгъзалары сеньор шидара өстәханәсе базасында белем бирү чараларында катнашу мөмкинлегенә ия булачак. Киләсе репортаж геройларыбыз киләчәккә йөз тотып инде күптән эшли. Казан шәһәренең 273-нче балалар бакчасы тәрбиячеләре һәм методистлары хезмәттәшләре белән туган телне укыту буенча эшләнмәләре белән бик теләп уртаклаша. Биредә чуаш, мари, удмурт һәм башка туган телләрне өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Шәһәрнең тарихи илешендә Иске татар бистәсендә урнашкан балалар бакчасы татар телен тәрбияләү һәм өйрәтү гадәтләрен хөрмәтләп истә тота. Узган ел мәктәпкәчә оешма конкурста җиңеп, биредә тәрбия процессын оештыру һәм балаларны үстерү өчен кулланыла торган грантка ия булды. Оешма педагоглары үзләренең укыту методикаларын үзләре эшкәртеп, күрсәтмә әсбаплар әзерли. Балалар бакчасының чыннан да иң яхшы исемгә лаек булуына Надия Кадимова инанды. Бакчамызда бик күңелле, Каяз балкый йөзләрдә. Нәкъ Казан үзәгендә саф татар телендә белем биргән балалар бакчасы турында ишеткәнегез бар идеме? Иркен, яңа ремонт эшләнелгән, барлык уңайлыклары тудырылган бүлмәләр, куе яшел форма кигән тәрбияче апалар, татар телендә аралашу, белем бирү. Бу тасвирлауларның барысы да Казан шәһәренең Вахитов районы татар телендә тәрбия һәм белем бирүче 273-нче катнаш төрдәге балалар бакчасы турында. Киләчәккә барыр юлым син, аяк терәп басар җирендә син, сусавынны басар суында син. Мәктәптәге өйрәнчек сыйныфлар белән бергә Татарстанда барлыгы 2008 балалар бакчасы эшли. Шуларның 749-ы татар балалар бакчасы санала. Сандугач балалар бакчасына 140 бала йөри. Балаларны яшьләренә карап 3 баскычка бүләләр. Нәни, урта һәм олы баскыч. Сара Садыкова урамы 3-нче йортта урнашкан бакчада укыту һәм тәрбия бары тик татар телендә алып барыла. Шуңа да карамастан, бакчага катнаш гаилә һәм башка милләт вәкилләренең балалары да бик теләп йөри. Безнең балалар бакчабызның үзенчәлеге шунда, biz бәйләнешле сөйләмне күзаллаулы модельләштерү аша үстерәбез. Үзебезнең сөйләм баскычлары дип аталган методик, инновацион әсбабызны барлыкка китердек. 273-нче балалар бакчасында тәрбиячеләр һәм логопедлар үзләре дә күп кенә проектлар авторы булып саналалар. Үзләре уйлап тапкан эшләнмәләрне бастырып, зур нәтиҗәләргә ирешәләр. Мәсәлән, узган ел татар телендә тәрбия һәм белем биргән иң яхшы балалар бакчасы конкурсында катнашып, 500 мең сумлык грант тотканнар. Туп кызыл төстә, туп зур, туп түгәрәк формада. Килгән кунакларны күзаллау модельләштерү аша сөйләм телен үстерү методикасы белән таныштырдылар. Ул нидән гыйбарәт соң? Балалар үзләре күргән предмет, җан ияләренең сыйфатларын атыйлар, фигыльләр кулланып хикәяләр төзиләр. Шулай итеп, тулы җөмләләр белән сөйләшергә өйрәнәләр. Уен формасында күзаллауны модельләштерү алымын уртанчылар төркемендә сәяхәтле җәймә уены аша таныштырдылар. Балалар аеруча кызыксыну белән катнашканы күренеп тора иде. Монда саннарны өйрәнүдә кабатлап истә калдыруда каралган. Бик матур балаларны татарча тәрбияләү үрнәге күрдек. Бик матур. Инде ул әгәрдә без килү өчен эшләгән булса, аның ясалмалыгы сизелер иде. Биредә менә аның эчке тормышы ташып тора. Тәрбияне тагы да үтемле, нәтиҗәле итү өчен, милли мөхитне ныгыту өчен тагын нинди методик ярдәм кирәк микән? Биредә әлбәттә аларның үзләре әзерләгән бик күп методик әсбаплар бар. Шуларны берләштереп безгә заказ пакеты әзерләгез әле дип шундый үтенеч белән мөрәҗәгать иттем. Әсбапларга килгәндә, шулай ук Марат Әхмәтов министрлык белән берлектә карап, туплап республиканың башка милли балалар бакчасына тарату исәбе белән аларны күпләп бастыру чарасын күрәчәкләрен әйтте. Чөнки сыйфатлы укыту тәрбия эшен алып бару өчен җитәрлек санда материаль техник база булу мөһим. Явыз Иван Казан ханлыгын яулап ала, һәммәсе җимерелә.
Сандуғаш балалар бақшасы ватанпәрвәр оқушылар үстерүне, ватаныбызның тарихын, күп милләтле ил икәнебезне белү белән бер дәрәҗәдә мөһим максат итеп куйган. Балаларның әти-әниләре белән эшләнелгән Идел буе халыкларының бизәкләре күргәзмәсе моны тагын бер кат исбатлый. Кремль буйлап сәяхәт виртуаль экскурсиясе барлык кунакларны таң калдырды. Саф татар телендә, әдәби сүзләр кулланып, озын һәм кушма җөмләләрдән торган хикәя сөйләгән 5-6 яшьлек балаларның һәр чыгышы кул чабулар белән тамамланды. Миңа балалар бакчасына йөри ошый. Балалар бакчасында мин тәрбия чапаларына яратам. Балалар белән уйнарга ошый. Без әйләүлибез, буйыбыз, рәсемләр ясыйбыз, уйныйбыз, шигырьләр сөйлибез. Күпләребезнең ишеткәне бардыр. Кайбер әти-әниләр балаларның туган телдә сөйләшмәвендә балалар бакчасын гаепләп калдыра. Имеш, алар үзара русча сөйләшәләр, көннең күп вакытын анда үткәрәләр, шуңа да ана теле онытыла. Ләкин бу бары үз өстеннән бурычны төшерү генә түгелме соң? Әгәр дә гаиләдә сөйләшсәләр, татарча сөйләшсәләр, бергә аралашсалар, мультфильмнар карасалар, әкиятләрне укысалар, бергәләп аны сөйләп карасалар, менә ул вакытта гаиләдә салынган тәрбия, телгә булган мәхәббәт, телгә булган ихтияҗ ул монда да дәвам ителә. Менә мондагы профессиональ югары эшчәнлектә ия булган тәрбиячеләр, мөдирләр, мен алар белән шөгыльләнүче һәрбер тәрбияче гаиләдә салынганны монда үстерә. Телләр белгән, илләр гизгән дип юкка гына әйтмиләр. Балалары туган телен белеп үсүен теләгән әти-әниләр бу төшенчәне яхшы аңлыйлар димәк. Телеңне өйрәнүдә шикләр юк. Россиядә туып үскән, хәзерге вакытта Америкада яшәүче татар тамырларына ия булган дөнья күләм танылган модель шундый фикергә килде. Сүз кем турында бара? Моны кызыклы тәнәфес рубрикасыннан белербез. Нияз Рахман сезгә мәгариф һәм балачак өлкәсеннән иң кызыклы яңалыкларны тәкъдим итәргә әзер. Сәлам дуслар, каникуллар үтте, хәзер инде көч туплап белем дөньясына чумар чак. Әмма интернет дөньясында каникуллар юк, көн сайын нидер булып тора, иң кызыкларын без сезгә дә тәкъдим итәбез. Мәктәп укучылары кем булырга хыяллана, әле бу космонавт, шофер булса, хәзер башка һөнәрләргә өстенлек бирелә. Әлбәттә, бу тиз арада акча эшләүгә бәйле чираттагы сораштыруга күз салыйк әле. Мәктәп укучыларының 80% үзләрен бизнес өлкәсендә сынап карарга тели икән. Балалар фикеренчә бизнес өчен иң кулай юнәлешләр буларак сәнгать һәм моданы атый. Шулай ук маркетинг, пиар һәм кибер уеннар да читтә калмый. Һәр өченче бала үз эшеңне башлау өчен акча кирәк дип саный. Бу 31% сораштырылган укучы, 29% экспертлар ярдәме мөһим, ә менә 23% яхшы команда кирәк дип саный. Миңа калса башта балаларның үзләренең сату итү эшләрендә катнашып карарга кирәктер. Аннан инде нәтиҗә чыгарырга була. Подходи, покупай, покупать не забывай. Пожалуйста, масло, сметана, молоко. Будешь пить молоко, будешь прыгать высоко. Будешь масло кушать, будешь лучше слушать. Ну что тебе, деточка, ну-ка. Мама сказала масло подсолнечного купить, домашнего. Рус теле комачау итмәс танылган модель Ирина Шейх һәм актер Брэдли Куперның уртак кызлары Лейны махсус курсларга йөртергә җыеналар. Әнисе кыз бала ике телне дә яхшы белергә тиеш дип саный. Йолдызлы парлар бергә тормасалар да бала тәрбияләү буенча карарны алдан ук кабул иткәннәр. Лейгали нибары 4 яшь һәм ул атнага 3 тапкыр рус телен өйрәнәчәк. Миңа калса Ирина Шәйхелисламовага кызын Җәйкәне Башкортстанга кайтарып куярга кирәктер. Анда аны русчага, башкортчага, татарчага да өйрәтәчәкләр. My father, he's Tatar, and my mom, she's Russian. Безнең сәхифәнең бу соңгы чыгарылышы түгел, бары тик бер атнага гына сезнең белән саубуллашабыз, очрашырбыз. Социаль шелтерләрдә сез аккаунтларыбызга языла аласыз. Шул чакта беренче булып республикада белем һәм мәгариф өлкәсендә ниләр булганын белерсез. Бөек Гёте яратканнарыннан өйрәнеләр дип язган безнең сюжет геройларын укучылары, тәрбияләнүчеләре бик ярата, шиктә юк. Чөнки педагог горур яңгырый. Сау булыгыз.